тәмле апорт алмасы, биек Тянь-Шань таулары, яшел үзәннәр, шифалы күлләр. Буларның барысы да Алматы шәһәренә хас. Казакъстанның мәдәни башкаласында күп сәләтле һәм кабатланмас шәхесләр гомер итә. Безнең бүгенге героебыз Галибә Сайбулатова Алматыга Кытайдан 7 яшендә күчеп килә һәм калага гашык була. Безнең кала шул кадәр матур, яшел, таулары, табигатьләре миңа көч бирә, илһам бирә, җырлыйсы килә, көләсе килә. Галибә ханым 3 яшьтән үк җырлый башлый. Үсмер чагында иҗат чаткысы көчәя. Башта шигырьләр, соңрак көйләр, җырлар чыгара. Галибә Габди кызы мәктәптән соң җырчы белемен ала. Үзен бары тик сәхнәдә генә күргән кызның хыялы ниһаять чынга аша. Сәхнәгә чыкканда бәр онтыла. Кайгы хәсрәтләр булсын, арыган булсын, авырган булсын, бәр онтыла, бер якка китә. Сәхнәгә тамашачыларның күңелен яулага көч табыла. 1986 елны татар үзәкләре оеша башлагач, Галибә ханым Сарман исемле татар ансамблен корырга ярдәм итә. Сабантуй кичәләрдә катнаша, шагырам тулы заллар җыя. Татар ансамбле белән беррәттән үзенең рәсми эшендә Казах концерт оешмасында хезмәт итә. Мин 6 сум 50 тиеннән башладым кергәндә. Шунда инде концертның саны белән алабыз акчаны. И квартал сайын безне квартал 3 айдан турса, 2 ай юл җыябыз. Юллары начар, авылдан авылга, кышы язы юк, 40 градус салкыннан 40 градус сы. Балаң бармы, юкмы, кияң бармы, юкмы, сорак юк. Галибә Сайбулатова барлыгы 4000 тәлинкәсе чыгара. Беренчесе 1976 елда чыга. Ә инде 1983 елда чыккан 1000 тәлинкәсенә бөек композитор Латиф Хамиди Галибә Сайбулатова җырларны йөрәге белән башкара дигән аннотация чыгара. Бүген исә Галибә Сайбулатованың башка шөгыле, бихисап бизәнү әйберләре, милли баш киемнәре, буларның барысында ул үзе уйлап табып, үз куллары белән ясаган. Берничә Кытайга китте, берничәләре менә Умурзаян ансамбльнең кызларында, туганларымда, миндән калфак ясап бир дигән кешеләргә юк дип әйтә алмыйм, бәрен эшлим. Менә бу калфакны мин 8нче класста эшләгән калфак. Галибә ханым һичшиксез сәләтле һәм нечкә күңелле кеше. Барлык җырларны һәм вакыйгаларны ул йөрәге аша үткәрә. Вакыты булганда да ул үзен түгел, ә җир шары буйлап сибелгән туганнарын, кызларын кайгыртып, моңланып утырырга ияләнгән. Киләчәкне алдан белеп булмый, кем гомере кайчан өзелер. Исәнлектә күбрәк күрешәйек, бер күрешүз гомер. Таңсылу Насырова, татарлар, Алматы шәһәре, Казакъстан.